60 ел бергә. Яктыкүл авылында яшәүче тыл хезмәтчәне Минталиб Шәйхелислам улы һәм Миңнур Исмәгыйль кызы Сәйфуллиннарның бергә гаилә корып яши башлауларына шул кадәр. Шахтер, комбайнчы, терлекче, гармунчы Минталиб ага һәм шушы хуҗалыкта чигендерче булып эшләгән Миңнур апаның гомер юлы һәр кемгә өрнәк булырлык. Хәләл кеш белән тырышып, хезмәт куеп яшәгән алар. 5 ир бала тәрбияләп үстереп, хәзер 10 оныкларына, 9 оныкчыкларына сөенеп гомер итәләр. Сәйфуллиннарның гаилә бәйрәмнәрендә безнең хәбәрчеләребез дә булып кайтты. 60 ел дип әйтүе генә ансат, пар канат булып яшәгән Миңнур апа һәм Минталиб ага өчен бу елларның үткәне сизелмәгәндә. Барлык авырлыкларны бергә күтәреп, шатлыкларны уртак итеп яшәгәнгә ул шулай ди хуҗабикә Миңнур апа. Акыллы, тыйнак, сабыр холыклы ак әбинең һәр сүзе алтынга тиң. Кайнаналы, кайнаталы йортка килен булып төшә ул. Сабыр булырга кирәк, бар нәрсәгә дә түзәргә кирәк, бар авырлыкны да җиңәргә кирәк. Аллаһ Тәала шушылай тигезлегебез белән шушылай гомерләндек инде. Бер-беребезне уважать итеп яшәдек. Ничек кирәк? Мин аны бер күрдек, ошаттым. Йорт башлыгы Минталиб ага заманында Кузбасста шахтада эшләгән, аннан кайткач комбайн штурвалы артына утырган. Соңрак терлекчелектә хезмәт куйган, бала чага сугыш елларына туры килә аның. Шуңа да ул вакытлар аның күңелендә онытылмый, һаман да истә. Үзләр белән сабан сырайды, үзләр кенәсен арый. Диге туарып җибәрә жатыр. Пешәләр астында кунайдык 1 километр авыл, катырга жарамый. Иртән караңгыдан үзләре җигәмез сабан сырамыз. Без сабан балалар түгел, 12 яшьлек балалар. Төннәр буе килтә ташыйбыз. Авылдагы бабайлар үйеп торалар, кибән үбәләр. Гаилә бәйрәме көнендә Минталиб агага авыл җирлеге башлыгы Гүзәл Лутфуллина Татарстан лидеры Рөстәм Миннехановның сувенир бүләген тапшырды. Безнең яңа Иглай авыл җирлегенә 6 авыл карый. 6 авыл эчендә инде менә безнең бүгенге көндә 54 хезмәт ветераныбыз, сугыш арты балалары, менә алар исән саулар. Кызларын югалту кайгысында кичерәләр, 5 ир баланы тәрбияләп, укытып, улы тормыш юлына да чыгаралар ирле хатынны Сәйфуллиннар. Улларның барысы да армия хезмәтен үтеп кайта. 5-се дә хезмәт юлын үз туган авылларында КАМАЗ машинасында эшләп башлый. Соңрак улы уллары укытучы һөнәрен, икенчесе автомобиль төзелеше буенча сайлый. Бүгенге көндә Казан мэриясендә эшли. Эш юлы өчесе дә КАМАЗ машинасын йөртә. Бөтен балалар да бер-берсенә булышып, дус тату яши. Тормышның таркалмауының сәбәбе балаларның шушының кадәр тәртипле булып үсүләре, хезмәт сөючән булып үсүләре барысы да анадан тора. Инде белән менә иләнешкәнне бирә шулай бергә яши торабыз инде. Хәзер 22 ел. Әти белән нәтәсем киләнде, гел яхшы яктан гына. Безгә һәр вакытта да акыл биреп, дөньяның яшәү менә җаен табып Сыйынып яшәргә шулай хезмәт итәргә өйрәттеләр инде безне. Кайнана әниемнең инде сабырлыгы, эш сөючәнлеге ул инде бөтен авылга да билгеле. Мин анардан үрнәк алырга тырыштым. Аларның тәрбиясеннән үрнәк алып, мине әтием, әнием дә шулай ук тәрбияләде. Миңа акыллы булырга, тәртипле булырга өйрәттеләр. Сәйфуллиннар бергә җыелсалар гаилә башлыгы Минталиб ага кулына уллары алып биргән гармунын, икенче улы Ранас баянын ала. Сәйфуллиннар бергәләшеп үзләре яраткан җырны башкара. Бүгенге көндә Минталиб ага белән Миңнур апа кече уллары Нияз, киленнәре Энҗе тәрбиясендә бәхетле картлыкларын кичерә. Бөтен киленем дә миңа кызларым кебек ди Миңнур апа. Балаларыбыз, киленнәребез, 10 онык, 9 оныкчыгыбыз бергә җыелганда, шушы зур йортыбыз шаугыр килеп тора ди Ак бабай белән Ак әби елмаеп. 60 еллык уртак гомер юлының һәр елы мәгънәле дә, гыйбрәтле дә булып үткәнгә бу шулай.